Татарстан спорт ареналарын түзүдә дөньяның алдынгы тәҗрибәсенә таяна. Киләсе елда Казанда гольф уены академиясын төзергә җыеналар. Ул Швейцария архитектурасына нигезләнеп корыла. Көн саен 1500 кешегә яраткан спорт төре белән шөгыльләнү мөмкинлеге туа. Яңа проект белән хәбәрчебез дә кызыксынды. Киров районындагы бу матурлыкка киләсе елда тагын бер күркәм объект өстәлергә тиеш. Елга буендагы 73 гектар мәйданда гольф уенын үстерү үзәген салуга керешәләр. Говорят, что это спорт для... Бу уен белән байлар гына шөгыльләнә диләр. Чынлыкта әлеге фикер белән килешәсе килми. Бу турыда күп уйлаштык. Теләгән һәр кемгә дә уйнау мөмкинлеген тудырабыз. Ике мәйданчыкта ел буена уйнап булачак. Бу Татарстанда гольф уйнарга мөмкин булган икенче урын була. Ябык зонада ел әйләнәсенә шөгыльләнү мөмкинлеге туа. Тик әлегә булар проектта гына. Чынлыкта төзелешнең башлангыч этабы. Проект архитектурасы өчен Швейцария компаниясе белгечләре җаваплы. Алар дөньяның иң яхшы гольф ареналарын төзүдә катнашкан. Әлеге тәҗрибә Татарстанда уникаль проект булдырырга ярдәм итә. Без корылма төзеп кенә калмыйбыз, матурлык тудырабыз. Табигатьне ямьлибез, күлләр ясыйбыз, агачлар утыртабыз. Бу зонада төлкеләргә, төрле кошларга, балыкларга карап, сыкланып булыр дип өметләнәбез. Иң мөһиме, биредә профессионаллар гына түгел, ә хәвәскәр спортчылар һәм балалар да шөгыльләнә ала. Билгеле булганча, гольф олимпия спорт уены төре. Кем белә, бәлки булачак чемпионнарны нәкъ менә шушы мәйданда үстерерләр. Алия Галиуллина, Вадим Струменский, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.